Сәлам дуслар. Чәчү гөрләй. Арпа чәчәбез. Көннәр матур, кояшлы, җылы. Шундый Амазонка ссылкасына чәчәбез. Ссылка бик әйбәт. Нихол трактор белән чәчәбез инде. Бу восьмерка. Спаренный көпчәкләр белән. Җиргә дә басым әзрәк, тракторга да җиңелрәк. Ссылканы йөртергә. Трактор автопилотта, автопилот белән генә йөрибез. Файдасы бик күп. Соляркага да экономия. Арпаны ашлама белән бергә кертәбез инде. Арпа, арпасы агуланган, кызгылт төстә. Бу як бункерда инде ашлама. Карагыз, нихәтле шланга монда. Бу инде зур куполы ашламаныкы. Алдагы ике кечкенәсе инде зернаныкы. Ат шушындый матур җирләрдә эшлибез инде без, дуслар. Субханалла. Барыгызга да уңышлар эшләрендә. Сау булыгыз. Лайк куярга онытмагыз. Рәхмәт барыгызга да.